Hayırlı erте, ilning tüp telekanalında Tatarstan yangalıkları, stüdyoda Çulpan Emiri bizden bugünkü çıkarılıştı. Tatarstanның Сорман rayonunda milli vaziyet turışı nindi. Şişilmeslik meseleleri var mı? Zanal kengişmeden bizden maksus reportaj. Mobilizatsiyalangan yigitler için Tuban Kama halkı 100 kilogramdan artık komur rızıklar hazırladı. Tatarstanda birinci tapkır Halkara Şərik Bazarı Qozanda deb isimlengen Türkiye Estrada Festivali uzdı. Qoysa il artisti maksus Tatar halıq jırın öğrenip kelgen. Иртеге ноябрьга кызның соңгы айына аяк басабыз. Ноябрьнең кыш белән тоташып китүен сизмидә каласың. Беренче туңдырулар, салкыннар, хәтта кар төшүе дә гадәти хәл. Бу атнага синоптиклар нәрсә фараз итә? Ания Гыйбадуллина таныштырыр. Хәерле иртә, Ания. Хәерле иртә, Чулпан. Әйе, ноябрь айына да аяк басабыз. Ләкин аяк басканда сак басырга кирәк. Узган елларда яуган явым-төшемнәр һәм температураның 0-дан түбән төшүе юлларда боз катламы хасыл итте. Демәк, юлда йөрүчеләргә аеруча сак булырга кирәк. Күпчелек машина йөртүчеләр көпчәкләрен кышкы режимга күчергәндер дип уйлыйбыз. Җәй йөрүчеләргә дә уңайлы, таймый торган аяк киемнәре кию хәерле булыр. Синоптиклар фаразлары буенча атна башында республикада яңгыр, җепши кар явуы көтелә. Болытлы һава торышы атна буе сакланачак. Гомумән бу көннәрдә тотрыклы, салкынча, карлы, яңгырлы булыр дип фаразлана. Аерым алганда бүген 31 октябрь көнне болытлы һава, температура 0 градустан 4 градуска кадәр җылы. Төнгә температура тагын 0-дан түбән төшә. Табигатьнең һәр фасылы үзенчә матур. Ялангач агач куаклар, саргайып киткән үләннәр, яңгырлы, карлы, салкын җилләргә сокланып булмый диясезме? Хөрмәтле телевизор караучылар, көзнең шыксыз көннәре санаулыгына бит. Күңелләребезгә паклык һәм яңа өметләр алып киләчәк карлы кышка озак калмады. Уңышлы эш атналары сезгә. Бик зур рәхмәт, Ания. Әйе, табигатьтә һава торышы үзгәрүчән булса да, иң мөһиме иләрегезнең һавасы җылы һәм кояшлы булсын. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Татарстанның Сорман районында татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча зональ семинар киңәшмә узды. Аның эшенә комиссия рәисе, Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов җитәкчелек итте. Семинар киңәшмә эшендә журналист Ләлә Зайнуллина да катнашты. Клиетибез басуларында үскен игеннәрдән пешерелгән икмәктән авыз итегез. Милли традициялар, тел мәсьәләләре һәр вакыт актуаль. Президентыбыз быелгы юлламасында башка бик җитди темалар җитәрлек булуга карамастан сүзен туган телдән башлаган иде. Сорманда узган чарада да әлеге мәсьәләнең мөһимлеге ассызыкланды. Республиканың 11 районыннан төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр катнашып фикер алышты. Кунаклар иң элек Сорман аграр көллиятендә булды. Әлеге көллияттә Татарстан данын еракка таныткан егет Газинур Гайнутдинов та белем ала. Ул Мордовияның Саранск шәһәрендә узган 10-нчы милли чемпионатта 2нче урын яулый. Шушы көннәрдә генә ул республикабыз президенты Рөстәм Миңнеханов белән очрашуда Казан Кремлендә дә булып кайта. Минем инде һөнәр осталыгым беренче курстан башланып китте. Колледжга килгәч тә мине чемпионатка чакырып алдылар. Сәләтем бар, әйдә бергә шапкалык диләр. Саранскига бардык ярышка, анда без 5 регион арасында 3 көн ярыштык. Һөнәре барның хөрмәте бар дигәндәй, кунаклар көллияттә татар халык ашлары гамәли дәресе белән дә танышты. Бүгенге көндә көллият бездә 478 студент белем ала. Шулар арасыннан 35-е аның повар-кондитер, 30-ы техник, технолог һөнәрен үзләштерә. Кунаклар килеп күргән Әлмәт авылының Морат Рәмзи исемендәге мәктәп үрнәге турында күп сөйләргә була. Әле 5 ел элек кенә мәктәптә нибары 29 укучы укый. Кайбер сыйныфлар гомумән булмаган. Мәктәпнең үзенә дә ябылу куркынышы яный. Авылның олы җанлы шәхесләре Җәүдәт Салихов, Сәгыйд Хәзрәтхаковның авыл мәктәбе шартларында туган телне һәм динне саклап калу проектын башлап җибәрүе мәктәпкә яңа җан өрә. Без үзебезгә 6 ел элек милли дини юлны сайладык. Бүгенге көндә инде мәктәбебез тулы рәвештә эшли. Укучыларыбызны укыткан вакытта үзебезнең шушы авылда туып үскән 19-нчы гасырның зур галиме булган Марат Рәмзинең
тарихи yetkерилерine таянып эш итәбез. Мурат Рәмзинең китаплары гарәп телендә, шулай бит. Без инде, мәсәлән, өстәмә чит тел буларак гарәп телен сайладык. Укучыларыбызны инде менә гарәп теле белән дә таныштырабыз. Шул сәбәпле инде, димәк, алар күп кенә yetkериләргә, тарихи китапларга үзебезнең иске имләдә язылган, гарәп хәрефләре белән язылган татар китапларында укый алачак. Якын тирә авылларда яшәүче ата-аналар балаларын милли дини юнәлештә белем һәм тәрбия бирүче әлеге мәктәпкә бирергә теләк белдергән. Андыйлар саны елдан-ел арта. Кайсы милләттәсен алсагыз да, булсагыз да, кайсы як илдә онытмагыз таныш туфрак барын, онытмагыз гүзәл телнең барын, җанга җылы туган җирнең барын, улуг шәхесләребезнең данын. Семинарда катнашучылар район мәдәният йортында иҗат коллективлары балалар интернет телевидениесе эшчәнлеге белән танышты. Шулай ук Илһам Шакиров исемендәге Сарман балалар сәнгать мәктәбе укучылары чыгышын карады. Район күләм чаралар эшчәнлеген яктыртучы күргәзмә дә зур кызыксыну уятты. Бу тукус станы, тукус рәвеше, туку ысулы шулук җип үтә. Һәм инде менә без аны сусал дип атала татарча, урысча ул бирдоба. Һәм без инде менә шушы кылыч белән җипне бәреп куябыз һәм тигезләп аларны дуслаштырабыз. Пленар өлештә сүз татар телендә укыту, мәгариф һәм мәдәният өлкәсендә милли тәрбия бирү турында барды. Барлык районнарда да рәсми сайтларның татар телендәге бите камил түгеллеге билгеләп үтелде. Татар телендәге илмә такталарда хаталарны ачыклауга игътибарны арттыру мөһим. Районнар буенча татар гаиләсенә бер район газетасы туры килүе күңелне борчый. Баулы, Менделевск, Ютазы районнары бу мәсьәләгә битараф. Һәр район үзәгендә эшләп килүче мәгариф оешмалары арасында эштәлеге белән үрнәк булган милли балалар бакчасы һәм мәктәп булу әлеге мәсьәләләрне чишүдә төп юнәлеш. Бик матур тәҗрибә күрдек биредә. Dini әхлакый тәрбия белән милли белемнең үзара ничек теләктәшлек итеп матур нәтиҗәгә ирешүе турында. Һәм шул ук вакытта балалар белән эшләүнең бик матур үрнәкләре балалар бакчасында, мәдәният йортында. Менә гомумән әгәр дә республикабыз районнарында яисә яши торган төбәкләрдә милли җанлы җитәкчеләр һәм халык белән аңлашып, аңа үтемле сүз әйтә алып, ана инандыра алалар икән, димәк, телебезнең, традицияларыбызның киләчәге бар дигән сүз. Туган телебезне үстерү, гореф-гадәтләребезне саклау һичшиксез динебез белән бәйле. Дин туган телне, туган тел динне саклый. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителүе тагын да куанычлы. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары өчен Сарман районыннан. Сорманда үткән семинар киңәшмәдә әлеге төбәктә чыгып килүче район газеталарының бүгенгесе һәм киләчәге турында да тәфсилле сөйләшү булды. Ни генә дисәк тә, телне милли матбугаттан башка гына саклау да, үстерү дә авыр. Бу уңайдан без дә республикада нәшер ителүче милли басмаларыбызны күзәтүне дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназыйм Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Караңгы көзләргә кергәндә татар матбугатын күзәтүебезне дәвам итәбез. Иң элек газеталар турында. Өлешчә мобилизацияләнүчеләрне озату мизгелләре әле дә кайтаваз булып килеп чыга. Шәһри Казан газетасы бу теманы беренче битенә чыгарып биргән. Чөнки 721 егет төялгән эшелонны озатканнан соң Татарстанда өлешчә мобилизацияләрнең чираттагы дулкыны килеп җитте. Ил буенча тагын 40 мең хәрби тупларга кирәк икән. Районнардан ир-егетләрне җыя башлаганнар инде. Әлеге хәбәр янәшәсендә Федерация Советындагы бер депутат авызыннан Россиядә армия хезмәтен тагын бер елга азайтып, элеккегечә 2 ел итәргә дип әйттерделәр. Шундый чакта утка керәшин сибене хәтерләткән бу хәбәрне халык ничек йоткандыр, анысы не мәгълүм. Тәкъдим итүче депутатның үз баласы армиядә булдымы икән, әлегә анысы да билгеле түгел. Аның каравы, урыннардан түрәләрнең һәм туганнарының үз балаларын мобилизацияләнми, гади халыкның сыпырып кына алалар дигән моңзарлар Татарстан Дәүләт Советы депутатларына да килеп ирешкән инде. Кемнең кулында, шуның авызында дип юкка гына әйтмиләрдер безнең халыкта. Илләр, кыйтгалар арасындагы мөнәсәбәтләр, рухи кыйммәтләр күз алдында җимерелеп яткан заманда бөтен авырлык гаилә җилкәсенә төшә. Шунлыктандыр инде Ватаным Татарстан газетасы әлеге теманы беренче битенә чыгарып биргән. Газета журналисты гаилә кору өчен нәрсә камашаулый дигән сорауга төрле яктан килеп җавап эзләгән. Яратырга һәм телеңне тыярга дигән булырлар иде бу сорауга безнең әби-бабайларыбыз. Без монда дөнья проблемалары турында сөйләшеп ятканда Әгәҗәр районындагы яңа Бәзәкә халкы бүгенгәчә юлсызлыктан иза чигә икән. Газета хәбәрчесе шул зар уңыннан районга барып кайткан.
Мондай тормыштан соң шыкыр иткәнеңне сизмей дә каласың. Журналларның инде 11-нче саны килер вакыт җитә. Шулай да октябрь санындагыларына күз ташлап китми ярамас. Казан утларын укучылар Равил Сабырның Фәхрине үтереп ташладылар дигән детектив романның ахырын укып сөйгәннәрдер. Шулай ук анда Айгөл Әхмәтгалиеваның Без барабыз, ул килмәс повесте белән бүгенге төрк язучысы Якуб Өмәр углының хикәяләре дә күңелгә тиярлек. Безнең Мирас журналындагы кызыклы табышлар, кадерле истәлекләр, гыйбрәтле язмышлар җанында татар рухы булган һәр кайсыбызны уйландырырлык. Шундый язмаларның берсе Иганәче Әхмәт бәй Хәсәинов турында. Әтисеннән 5 яшендә ятим калып, татарлар арасында гына түгел, бөтен Россиядә иң бай кешеләрдән саналган Әхмәт Хәсәинов Ырымбурда данлыклы Хәсәинә мәдрәсәсен туп булдыра. Илнең төрле почмакларында 20дән артык мәчет мәдрәсә торгыза. Вафаты алдыннан ярты миллионга якын акчасын милли мәгарифне үстерү өчен васыять итеп калдыра. Менә кемнән үрнәк алсыннар иде бүгенге ашкынып акча туплаучы миллионерларыбыз. Укудан һәм фикерләүдән туктамаса дигән теләктә бүгенге сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Шек-шек, бауырсак, бәлешләр. Мобилизацияләнгән ир-егетләр өчен Түбән Кама халкы 100 килограммнан артык камыр ризыклары әзерләде. Күчтәнәчләрне районның балалар бакчалары, дин әһелләре пешергән. Хәйрия эшен Татарстан хатын-кызлары оешмасы башлап җибәрә. Теманың дәвамы алдагы язмада. Ашханәдә эш кайный. Балалар бакчалары хезмәткәрләре алма бәлешләре, башка тәм-томнар пешерә. Камыр ризыклары Казанга җибәреләчәк. Балалар бакчалары мәктәпкәчә мәгариф идарәсе белән берлектә хәрби хезмәттә булучы якташларыбызга әниләр күчтәнәче әзерләдек. Аларга без хәерле озын гомерләр телибез, исән-имин әйләнеп кайтуларын көтеп калабыз. Солдатка бәлеш акциясының күп еллык тарихы бар. Хәйрия чарасы хәрби хезмәткә алынучы егетләр өчен уйлап табыла. Быел исә Татарстан хатын-кызлары оешмасы мобилизациягә эләккән ир-атларны сөендергә була. Әлеге тәкъдимне башкалар да хуплап ала. Баллы күчтәнәчләрдән тыш посылка җылы ыек-башлар, киемнәр дә салалар. Шул арада балалар тырышып рәсем ясый. Ак кәгазьдә солдатлар һәм аларны заргып көтүче гаиләләре иҗат җимешләрен сабыйлар, шулай ук хәрбиләргә тапшырачаклар. Аларның тизрәк исән-сау әйләнеп кайтуларын телибез. Эльза Ахмәтҗанова, Галия Нигъмәтуллина, Светлана Шумкова, Рафаил Ракипов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама. Берничә минуттан соң чыгарылышыбызны дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Башкалабызда халыкара Шәрык базары Казанда дип исемләнгән төрки эстрада фестивале гөрләп узды. Фестиваль быел 2нче тапкыр үткәрелде. Чарада төрле төрки илләрдән, Россия төбәкләреннән килгән иҗат коллективлары, артистлар чыгыш ясады. Берничә буын белеп үскән данлыклы Ялла ансамбленең татар җырларында башкаруы тамашачыларны әсир итте. Бәйрәм тантанасыннан Динә Нәҗметдинова репортажы. Фестивальгә килгән тамашачыларны күңелгә үтеп керерлек музыка белән каршы алдылар. Шулай ук биредә төрки халыкларының милли бизәкләрен кулланып чигелгән хатын-кыз киемнәрен, муенса, алка, беләзек ише бизәнү әйберләрен күрергә һәм сатып алырга була. Барлык теләүчеләр Шәрик базары фотозонасы янында үз иленең әләмен тотып фотога төшү мөмкинлеге дә бар иде. Шәрик базары фестиваленә узган ел нигез салына. Һәм кыска вакыт эчендә ул төрки халыклар яшәгән һәр илдә, һәр төбәктә кызыксыну уята. Казанда барлыкка килгән өр-яңа фестиваль Россиядә яшәүче төрки халыкларның гына түгел, диннәре, телләре һәм гырыф-гадәтләре уртак булган күп кенә төрки дәүләтләрнең дә мәдәниятен бер сәхнәгә туплады. Мы приехали из Республики Дагестан. Это государственный ногайский фольклорно-этнографический ансамбль «Айлана» и я, солистка Фатима Нурдубаева, народная артистка Республики Дагестан. Про что вот песня? Про родину, про отчизну. Государственный вокальный ансамбль Республики Саха-Якутия «Туймада». Фестивальнең максаты халыклар арасындагы мәдәни багланышларны, дуслыкны ныгыту, милләт-ара хезмәттәшлекне үстерү. Безнең бүгенге чарабыз көткәннән дә киңрәк резонанс тапты. Безнең бүгенге чарада инде Хәбибуллович әйтте, хәтта 10 илдә килеп катнаша Россиянең 13 төбәге. Безнең 200 катнашучы арасында шуның 97-се башка төбәкләрдән һәм башка илләрдән килде. Фестивальдә мәртәбәле кунаклар да бар иде. Бүгенге матур очрашу, моңлы җырлар, дәртле биюләр рухландырсын, йөрәкләребезне җылытсын. Казан белән танышыгыз килгән кунаклар, күрерсез, ничек иттереп бер гаилә булып,
Күп милләтле республика менә шулай тату, матур яши. Бүгінгі көннің вазгыятына қорамастан әлеге фестиваль халыкларның бердәмлеген күрсәтә. Биредә 20 илдән һәм Россия төбәкләреннән килгән төрки телле башкаручылар тамашачыларны үзләренең чыгышлары белән таң калдырды. Казанда Шәрик базары проекты Татарстан Республикасы президенты һәм Россия президентының мәдәни инициативалары фонды ярдәме белән Рәшит Вахапов фонды тарафыннан уздырылды. Динә Нәҗметдинова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры балаларга тылсымлы арена дип исемләнгән яңа спектакль тәкъдим итте. Премьердан Мөршидә Җиһан видеоязмасы. Дәррәү сәлам бирүче балалар 2нче гимназия укучылары әнә шулай мәдәни сәяхәтләре истәлеккә калсын өчен театр баскычында укытучылары белән фотога төшәләр. Бүген без монда 2нче гимназиядан спектакль карарга килдек. Тылсымлы арена дип атала. Исеменнән үк күренгәнчә, әлеге спектакль әкият балалар гына түгел, өлкәннәр дә тылсым ярата ди автор. Жат төркеме, талантлы артистларыбыз һәм театрыбызның цехның алтын куллы хезмәткәрләре сәхнәдә шундый могҗиза тудырганнар. Тинчурин театры репертуарында балалар өчен төрле өслүптәге спектакльләр даими тәкъдим ителә. Соңгы араларда интерактив уен форматында Тукай эзләреннән һәм әйдә йөгердек сквизлары үткәрелгән иде. Монысы яңа бүләк. Шундый проектлар гел чыгып тора. Һәм менә шул нисбәттән безнең балалар спектаклебездә инде ел сайын яңа спектакль чыгарга дип сөйләштек. Спектакльнең эчтәлеге бик гади һәм тормышчан. Циркта яңа артистлар зебра белән күнгерә эшли башлый. Аларның таланты башкаларныкын уздырыр да тамашачы безне онытыр дип хафага төшә башка җәнлекләр. Әмма Зәбирә кушаматлы зебраның да хуштәпи дип даналган күнгерәнең дә сәхнәдә үз урыны. Гаиләсе белән килгән шагыйрь Рифат Сәлах та әлеге фикер белән килешә. Менә мондый чаралар күбрәк булган саен татар халкы эчендә, татар балалары эчендә, татарча сөйләшкән балалар эчендә бик зур сөенеч бу. Мондый бүләкләр күбрәк булсын иде. Тылсымлы арена әкиятеннән әллә ни тирән фәлсәфә эзләргә кирәкми. Аның төп фикере бик гади. Цирк җанварлары да үзара дус тату бердәм итеп иҗат итә. Сәхнә бизәлеше, костюмнарның төрлелеге, акробатик номерлар, җыр-биюләр һәм әлбәттә актерларның уены спектакльнең чын мәгънәсендә тылсым булуын раслый. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Әлеге проект Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Аны Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев алып бара. Бүген сүзебез мәшһүр татар режиссеры, педагог, җәмәгать эшлеклесе, татар сәхнәсенең реформаторы, киң масштабтагы күренекле шәхес Марсель Сәлимҗанов турында. Һәм бу очраклы түгел, чөнки ноябрь башында аның туган көне. Исән булса, Марсель Сәлимҗановка 88 яшь тулган булыр иде. Мәшһүр режиссер, драма актеры, педагог һәм җәмәгать эшлеклесе Марсель Сәлимҗанов 1934 елның 7 ноябрендә Казанда ТССРның халык артистлары Хаким Сәлимҗанов һәм Галия Нигъматуллина гаиләсендә туа. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан университетының юридик факультетына укырга керә һәм аны тәмамларга 1 ел калгач Луначарский исемендәге театр сәнгате институтына күчә. 1962 елда институтны тәмамлаганнан соң Казан яшь тамашачылар театрында режиссер һәм сәнгать җитәкчесе булып эшли. 1966 елдан аның язмышы аерылгысыз рәвештә Татар академия театры белән бәйләнә. Гомеренең соңгы көннәренәчә аның баш режиссеры була. 1966-2002 еллар Камал театры тарихында Марсель Сәлимҗанов дәвре буларак истәлекле. Аның сәхнәсендә 100дән артык исемдә спектакль куеп, баш режиссер татар театрының заманча драматургиягә нигезләнгән какшамас базасын булдыра. Татар драматурглары әсәрләреннән тыш
дөнья классикасы үрнәкләренә дә мөрәҗәгать итеп, ул даими рәвештә репертуарны байыта һәм камилләштерә бара. Аның чор үзенчәлекләрен ничкә сиземләве, метафорик шартлылык белән тормышчанлыкның үрелеше, образларын тирән психологик чагылышы нәтиҗәсендә спектакльләрдә тормыш фәлсәфәсенең төп чыганаклары ачыла. Марсель Салимҗанов җитәкчелегендә коллектив татар театры традицияләрен яңа яссылыкта үстерүгә юнәлеш ала. Тамашачының мәхәббәтен яулаган спектакльләр арасында Әлдермештән Әлмәндәр аерым урын били. Аны сәхнәгә куйган өчен 1979 елда Марсель Салимҗанов РСФСРның Константин Станиславский исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Спектакль Совет телевидениесе тарихында беренче тапкыр 1984 елда СССР үзәк телевидениесенең беренче каналы аша күрсәтелә. Шул рәвешчә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының һәм аның баш режиссеры Марсель Салимҗановның казанышы гомум союз дәрәҗәсендә таныла. Марсель Салимҗанов татар театр сәнгате үсешенә талантлы педагог буларак та зур өлеш кертә. Ул Казан театр училищесында, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында укыта. Театрда эше тыгыз булуга карамастан, театр өчен яшь кадрлар әзерләүгә, аларның сәхнә осталыгын үстерүгә көчен һәм вакытын кызганмый. Марсель Салимҗанов киң колачлы җәмәгать эше алып бара. 1997 елдан ул Россия Федерациясе президенты каршындагы әдәбият һәм сәнгать өлкәсендә дәүләт бүләкләре комиссиясе әгъзасы булып тора. Төрле театр җәмгыятьләренең рәисе, җитәкчесе вазифаларын башкара. Марсель Салимҗановның театр сәнгате өлкәсендәге һәм күп кырлы эшчәнлеге югары бәяләнә. Ул ТССР һәм РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе, РСФСР һәм СССРның халык артисты исемнәренә, Татарстан Фәннәр академиясе академиге дәрәҗәсенә, ТССРның Абдулла Тукай исемендәге, РСФСРның Константин Станиславский исемендәге дәүләт бүләкләренә, Россия Федерациясе театр эшлекләре берлегенең алтын битлек милли бүләгенә лаек була. Дуслык ордены белән бүләкләнә. Төрле дәрәҗәләргә ирешеп, ил күләмендә абруйлы мәдәният эшлеклесе буларак танылса да, Марсель Салимҗанов чиста күңелле, кайгыртучан, җур табигатьле кешелекле шәхес булып кала. Хезмәттәшләренең уңышларына ихлас куана. Сәхнә остасымы ул, әллә вахтермы? Һәр кайсына карата кайгыртулы мөнәсәбәттә була. Атаклы драматург Татарстанның халык язучысы Туфан Миңнуллин хатирәләрендә аның хакында Марсельдә лидерлык сәләте көчле иде. Ул мине үз дәрәҗәсенә күтәрде, гаять тыйнак иде, әмма һәр вакыт үз фикере булды дип искә ала. Марсель Салимҗанов 2002 елның 26 мартында вафат була. Җәсәде Казанның татар бистәсе зиратында җирләнә. Аның исеме Казандагы бер урамга һәм актерлар йортына бирелә. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры фойесында бронза бюсты актерлар йортына истәлекле такта куела. 2014 елда Марсель Салимҗанов исемендәге республика бүләге булдырыла. Марсель Салимҗанов татар театрын Россия һәм дөнья күләм дәрәҗәгә күтәрә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә мин Чулпан Әмири бүгенге сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.